Соң шул елдан бирле мин гомеремә бәләдем. Чигү дә чиктем, бәләдем дә. Ак әбинең бүген дә кулында бәйләү энәләре, балаларына, оныкларга, оныкчыкларга җылы әйберләр, оекбашлар бәйли ул. Бөтен организм ял итә, ди. Шул вакытта шаяртып та ала. Кулга бу хәрәкәт булмаса, кул белән мин бернәрсә эшли алмас идем. Үзем күземә дә, организмыма да рәхәт. Бер иш вакытта осталыгым да шуның белән китеп бара. Җыр телле, юморны ярата ул, күңеле белән әле дә яшь. Тормышы гел шулай уйнап-көлеп үтмәгән, ачлыкны, ялангачлыкны да үз җилкәсендә күп татый. Ак әби тугыз балалы гаиләдә туып үсә. Әтисе фронтка алына һәм исән-сау яу кырыннан әйләнеп кайта. Сөәйдә апага яшьтән үк иң авыр эшләрне башкарырга туры килә. Бригадир мәҗбүри куша иде, ат белән йөрттеләр. Мин тырмага йөредем, Культый, культыйлап йөредем. Сукалап йөредем кырда ат белән. Мин генә түгел, анда үземнең кебек кызлар. Аннары орлык ташыттылар. Көне буе, төне буе без орлык ташыдык. Шул орлык, аннары җәйге эшкә тотынды. Җәйге эштә дә кеше Кыз хатын эше эшләгән вакытта да, миңа ир-ат эше булды ул вакытта да. Аннары авылда да урман кисү булды. Урманда метровка көйли идек, кеше башына ике кубометр. Колхоз эшләре тотынды инде. Доярка булып эшләмәдем, мин таналар карадым. Көннәр дәвамында кузгалак ашап кына торган чаклар да бар иде, ди ул. Үткәннәрне җитдиләнеп тә, шаяртып та искә ала. Исемен исә әтисе яратып кушкан. Әти муллалар белән дус булган, үзе зрә каты укып йөрмәсә дә. Җуайда исемле кызы булган, мулла кызы анысы да исемнәре. Бик матур инде үтә чыккан, әйе. Сүәйдә апаның өч баласы да авылда төпләнеп калган, туганнар бер-берсенә ярдәмләшеп яшиләр. Ак әби бүгенге көндә төп нигездә улы Нияз һәм килене Гөлия тәрбиясендә. Күп балалы гаилә булганлыктан, йорттагы биш оныкны тәрбияләшеп үстерә ул. Әни булгач яхшы инде. Аллага шөкер, балаларыбызны калдырып китсәк тә, куркмыйбыз, ашамагандыр, җыештырмагандыр дип, ул Аллага шөкер, ашатып, эчереп аларны үзебез фермерлар булгач бит инде Нурлатка да китәргә туры килә. Аның өстенә калдырабыз инде, Аллага шөкер. Минем биш баламны ул булмаса, мин бәлкем биш бала тапмаган да булыр идем. Ул үстереште, беренче баламнан алып, кечкенәмә хәтле гел янымда булды, гел ярдәм итеште. Рәхмәт аңа, кайнанамны мин зарлана алмыйм алай кайнанамнан. Әлегә хәтле ул кайнар ризыкларын пешереп торды, иртәнге чәйләрен кайнатып куя иде, ул бит хәзер генә китте, термопотлар, ниләр, бөтен нәрсә готовый. Без кергән җиргә чәйне шаунаган иде, аның ашарына пешкән иде. Биш вакыт намаз укып, якыннарына дога кылып яши Суәйдә апа. Яшьлеге авыр үтсә дә, картлыгы бәхетле.